Хайырлы иртә, Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Иң лайыклылар бүләк алды. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бийек җиңүгә мәдхия Татарстаннан меңләгән кеше иртәгә җиңү диктантында катнашырга теләк белдергән. Рамазан айында савап кылый. Казаннан 5 яшьлек Ясмина Насретдинова ярдәмгә мохтаҗ. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә 54 кешегә Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Президент федераль хөкүмәт ярдәме белән республика программаларының уңышлы гамәлгә ашырылуын, зур бәйрәмнәр алдыннан алдынгыларга, ветераннарга бүләкләр тапшыруның күркәм традициягә әйләнүен искәртте. Бөек Ватан сугышында катнашучыларга ТАССРның 100 еллыгы медальләре тапшырылды. Ковид йогышына каршы нәтиҗәле эшләүче медицина хезмәткәрләре Россия президентының мактау грамотларына лайык булды. Камал театры артисты Наиля Гәрәева Дуслык ордены, Татарстан хәрби комиссары Сергей Погодинга Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены тапшырылды. Татар дәүләт филармониясенең Илһамият сәхнә ветераннары вокалисты Бәширә Насыровага Татарстанның халык артисты исеме бирелде. Резидә Шәрәфиева Татарстанның фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Росгвардияның мөһим дәүләт объектларын һәм махсус йөкләрне саклау бүлекләренә 75 яшь тулды. Мөһим дата уңаеннан ветераннарга, хезмәттә аеруча зур уңышларга ирешкән хәрби хезмәткәрләргә юбилей медальләре һәм бүләкләр тапшырылды. Әлеге чара Росгвардияның Идел буе округы мөһим дәүләт объектларын саклау буенча Казан батальоны территориясендә узды. Тревога буенча туру, йөгерү, ату, һәр чак сафта булу, ветераннар көндәлек әзерлек турында елмаю белән сөйли. Аларга мөһим дәүләт объектларын һәм йөкләрне саклау хезмәте җиңел бирелмәгән. Хәзер генә хезмәт көннәре турында хатирәләрне горурлык белән искә алалар. У нас от города Казани стрелковый полигон находился в 20 километров. Безнең ату полигоны Казаннан 20 чакрым ераклыкта иде. Без тревога буенча йокыдан торып, шушы урынны йөгереп уза идек. Анда 3 көнлек өйрәнүләр уздырып кайттык. Хәрби әзерлек системасы югары дәрәҗәдә булды. Хезмәттә барысы да бер тигез. Ир-атларга да, хатын-кызларга да таләпләр зур. 24 года в этом году будет, как я нахожусь в частях. Быел минем биредә хезмәт итә башлаганга 24 ел булды. Башта бик авыр иде, физик яктан күп чыгынырга туры килде. Тревога буенча йокыдан торып йөгерүләр, күнегүләр үткәрү өчен дә күп көч кирәк булды. Ир-атлар белән янәшәдә йөгерергә, пистолеттан атырга өйрәттеләр. Соңыннан күнектем. Атуны да бик яхшы билгесенә тапшыра башладым. 19 ветеран медальләр алды. Гамәлдәге хәрби хезмәткәрләргә дә бүләкләр тапшырылды. Киров һәм Мәскәү районнары иҗат коллективлары белән берлектә әзерләнгән концертта күңелләренә хуш килде. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары. Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада җиңүчеләре билгеле булды. Җиңүчеләрне спорт академиясендә Бөтен Россия туган тел укытучылары форумында игълан иттеләр. Аларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Олимпиадада Россия төбәкләреннән, шулай ук чит илләрдән 180гә якын кеше катнашкан. Пандемия белән бәйле чикләүләр сәбәпле чит илләр вәкилләре олимпиада сынауларын онлайн режимда узган. Җиңүчеләргә Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгы дипломнар, сертификатлар тапшырылды. Күкмара тернәкләндерү үзәгенә медицина белгечләре җитешми. Дәваланырга килүче балалар саны арта, ә штат яңа кадрлар белән тулыланмый. Җитәкчелек күбрәк терәк хәрәкәт, күз авыруларын дәвалаучы, физик күнегүләргә өйрәтүче белгечләрнең тырышлыгына таяна. Алар ярдәмендә үзенчәлекле балаларны махсус олимпиадага әзерләүне дә максат итеп куйганнар. Көнчыгыш халыклары символы булган түбәтәйне кулдан тегәләр. Осталар әзерләгән фасонны милли орнаментлар белән бизиләр. Яшел соры төсләрне аралаштыралар. Төп эшне машина башкарса да, һәр бизәк аерым контрольдә тотыла.
Надо следить, чтобы не скопилась нитка в одном месте и не произошла какая-то авария в машинке. Selametlikleri boyunca mümkünlikleri şeklengen bağlarga tuğla irik berilgen, her kim halden kelgençe üzünçe işlerge tırışa, mecburi işletmeler. Dörtlendiriu üzerinde bağlar nasıl işler ikenin üzleri saylı. Соль я посадил, эксперимент с ним делаю. Min fasıl şeştim, tecrübe yasım, kuzetem, sosivem, annan teplitsaga oturtam. İki teplitsini Respublika grantı akşasını alganlar. Biri de Petruşka reis şeşilgen indi. Onlarını bağlar üzeri qaray. Nitrat kullanmışa östürerler. 2019 году 2019 елда без 540 балага хезмәт күрсәттек. 2020 елда азрак булды, 454 бала иде. Балалар белән эшне онлайн режимда дәвам иттек. Дәресләр алып бардык, видео дәресләр төшердек, Skype белән шөгыльләндек, ата-аналар белән онлайн җыелышлар үткәрдек. Distansiyon aralaşu formatı medisina bilgiçlerine ağır verilgen, yakından işraşmı durub, gençler bir büyük neticeli bulmagan. Pandemiyadan soň gündüzgi stasionar 4 smenada işley. Logopedlar, sotsial pedagoglar, psixologlar bilen şugullanırlar. Bilgiçler az, yardımga terbiyelenuvchilar üzeri kile. У нас есть кружок. Бездә иҗат түгәрәге бар. Без спектакльләр куябыз. Элек мин актриса гына идем, хәзер үзем спектакль куюда катнашам. 3 ел инде балалар бәйрәмнәренең аниматоры булып эшлим. Биргә еш киләм. Pedagoglar ijadi mümkünliklerini açarga umtılmay. Bağlarda sportka, selamet yaşaw rәвешенә мәхәббәт tәрбиялиләр. Her irtә күнегүләр ясыйлар, ояз көннәрдә велосипед тәйриләр. Әлегә үз ишгаларында ярышалар. Планнарында халыкара мәйданга чыгу. 2022 елда Казан махсус олимпиаданың бөтен дөнья кышкы уеннарын кабул итә. Балалар аны тамашачылар сыйфатында караячак. Соңрак ярышларда үзләре дә катнашырга Россия җыелма командасына керергә тели. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Biz milli tiller һәм мәдәниятләр үсеше өчен шартлар тудырырга тиеш. Рус, Чуаш, Удмурт, Мордва, Марыйлар һәм башкалар. Бу мәсьәләгә зур игътибар биреп, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 2021 елны Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан итәргә тәкъдим иткән иде. Әлеге ел кысаларында республика күләмендә дә, башкалабыз Казанда да фәнни, гамәли, әдәби һәм мәдәни чаралар үткәрелә. Балалар бәйрәменә багышлап үткәрелгән чараны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Балаларда кеше яшьтән үк бердәмлек хисен ныгыту өчен нәкъ менә шушындый бәйрәмнәр кирәк. Безнең халыклар дуслыгы йортында Якшәмбе мәктәбендә төрек теле курслары бар. Алар бүгенге бәйрәмгә әзерләнеп килделәр. Шигырьләр, җырлар, биюләр әзерләдек. Анадолу бер янда. Якшәмбе мәктәбендә укучы төрле милләт балалары һәр кайсы үз туган телендә чыгыш ясады. Бу бәйрәм балаларда горурлык хисе, патриотик рух тәрбияледи төп оештыручы. Tabii Tatar çocuklarımız var. Шулай ук Adımlar Polilingval мәктәбе укучылары яшүсмер клубына йөрүчеләр чыгыш ясый. Beraber olmaktan da çok mutluyuz. Adımlar Polilingval мәктәбеннән килгән укучылар чыгышы тулысынча Габдулла Тукай иҗатына багышланды. Безнең укучыларыбыз менә бүгенге көндә шушы зур бәйрәмгә халыкара балалар көненә татарча һәм төрекчә чыгышлар алып килделәр. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Бала күңеле кичкенәдән ни күргәнен сеңдереп бара. Әлеге бәйрәмдә алар күңелендә озак сакланыр. Ашыгып, яисә каушап шигырь сөйләгән, сәхнәдә чыгыш ясаган мизгелләрен үскәч кайта-кайта искә төшерерләр. Иң мөһиме, мондый чаралар төрле милләттән булган укучыларга бер-берсен яхшырак аңлауга, бер-берсенә якынаюга, дуслашуга зур этәргеч була. Төрле халыкларның гореф-гадәтләренә, бәйрәмнәренә хөрмәт белән карарга өйрәтә. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Халыклар дуслыгы йортында ул көн жақты бәйрәм дип аталган күргәзмә ачылды. Аның максаты сынлы сәнгать өлкәсендә этник иҗатны үстерүгә ярдәм итү, керәшеннәрнең мәдәни традицияләрен саклау һәм үстерү, яшь буын заманча этник сәнгатькә тарту. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Илья Максимов, Виктор Селиверстов, Эдгар Филиппов һәм Алабуга мәдәният сәнгать колледжы студентлары эшләре тәкъдим ителгән күргәзмәне Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов ачты. Һәр халыкның дине ышанулары үзе өчен иң кадерле әйберләр. Менә керәшеннәрнеке шушы күргәзмәдә ачык күренә иде. Шуңа чакырдык. Гомумән алганда, безнең өчен бу бик мөһим ел. Татарстанның халыклар ассамблеясы дуслык йорты өчен һәр ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы ул. Безнең эшебез шундый. Әмма быел инде менә иң тыйнак, иң кыюсыз кешеләр өчен дә үзе турында әйтергә мөмкинлек бирелә торган ел. Бездә бит инде керәшеннәрдә тиздән зур бәйрәм. Хәзер менә бу бәйрәмгә бөтен җирдә, бөтен халыкта шушы зур бәйрәмгә әзерлек бара. Өйләр юалар, чистарыналар, ураза тота халык, әзерләнә бәйрәмгә. Шушы бәйрәм рухын менә без бүген күргәзмәдә күрсәтәбез. Людмила Белоусова фикеренчә, этнохудожество юнәлеше керәшеннәргә яңа нәрсә. Аңа Илья Максимов нигез салды. Менә бу эшемнең исеме Петрау шивәре дип атала. Менә инде Мамадов шагында җир явылында үткәрелә торган зур бәйрәм ул безнең. Менә ул эш менә җиргә Петрау дип атала. Анда монсы как раз менә үткәрелгән Петрау шивәренең. Инде мин монда күрсәтәм керәшен күлмәгенең бер өлеше, аның башка кигән түгәрәк яулык. Түгәрәк яулык гадәттә менә түгәрәк яулык абынсы калпак, чәчәк калпак. Андагы бизәкләр бил табигатьтән алынып эшләнгәнен күрсәтте, табигать баласы дип атала бу эш. Илья Максимовтан аермалы буларак рәссам Виктор Селиверстовның кылкаләме күбрәк табигать күренешләрен чагылдыра. Безнең монда ат бар иде. И әти атта җирде. Шушы бүрекләрен, колакшыннарын төшереп, шушылай итеп йөридер. Шуны ул монда йөрмәде, авылда, мин аны монда куйдым. Бу картинага. Олы көн жақты бәйрәм күргәзмәсе белән 7 майга кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанның дәүләт ветеринария учреждениеләре хайваннарга котыру авыруыннан түләүсез прививка ясый башлады. Бу хакта Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Ветеринария белгечләре вакцинация ясау өчен торак пунктларга чыга. Соңгы елларда Татарстанда хайваннарның котыру белән авыру очраклары кимегән. Моңа профилактик чаралар, шул исәптән барлык хайваннарны вакцинацияләү, йорт хайваннарына максималь вакцинация ясау, кыргый хайваннар санын исәпкә алу чараларын оештыру ярдәм итте. Зәй сәнгать мәктәбенең яшь рәссамнары республика конкурсларында даими катнашалар. Быел темалар төрле. Берәүләр рәсемнәре аша табибларга рәхмәт әйтә, икенчеләре иминлеккә игътибарны җәлеп итә. На этом рисунке изображено, что врач одет в костюм. Зәй сәнгать мәктәбенең яшь рәссамнары республика конкурсында даими катнаша. Быел темалары төрле. Берәүләр рәсемнәре аша табибларга рәхмәт әйтә, икенчеләре юлларда иминлеккә игътибарны җәлеп итә. На рисунке показано, как нужно соблюдать правила дорожного движения. Зәй районы күп милләтле. Халык бәйрәмнәре, Сабантуен, Троицаны, Нәүрүз яки Пасханы барысы бергәләп билгеләп үтә. Бу балалар эшләрендә дә чагыла. Я выбрала эту тему, потому что мне очень нравится, что все народы живут в мире и согласии. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган үзенчәлекле картиналар да бар. Бу рәсемдә Япон, Афроамерика, татар кешеләре сурәтләнгән. Они не воюют, они дружат друг с другом. Тут говорят нихао, тут hello, тут исемесез. Педагоглар үзләре дә балаларга үрнәк күрсәтә. Сыйныф диварларында аларның үз рәсемнәреннән күргәзмә ачылган. Балаларга да омтылырга максат бар. Балалар рәсемләсе конкурсын биредә ел саен көтеп алалар. Каждый год мы в нем участвуем. В этом году у нас есть 4 темы, на которые рисуют дети.
Наши дети очень талантливые, способные, но в то же время мы стараемся через рисунок детей воспитывать, прививать им любовь к своей родине. Vatan obrazları her resimde, her detalde şakıla. Belki Z kuşlarının qaysıları Respublika finalına da çıgar əli. Jingüçlərin isimləri 12. iyunda Rossiya günündə belgili olacaq. Fanis Muhammadov, Dmitriy Ftorov, Linar Habibulin, Tatarstan жаңалыклары, Зәй. Yıllarım, jırlarım. Әлеге düşünçələr Ғайны Мөхәммәтовлар гаиләсе өчен бер-берсеннән аерылгысыз. Тормышлары иҗатта үтә. Алар өчен быел юбилейлар елы. Үзешчән сәнгатьтә катнаша башлауларына 55 ел. Ә бердәм гаилә коруларына 30 апрельдә 50 ел тула. Səhnədə iş buğun, ətiyəniləri, bağları, onıqları, Ғайны Мөхәммәтовларны icatdan turmuş ağırlığı da, yaşayış məşəqqətləri də ayırmağan, gerisinçə gailəni nığıtqanğına, iki bağlar da sənqət yolunu saylağan. 55 yıl boyuna özüşən sənqətdə ixlas көңілдән yürüyüm. Бірге yaşağı bizge 50 yıl bola. Ғайны Мөхәммәтовларның юбилей даталары елы. Флүр абый белән Рәзина апага 75 яшь тула. Әтиәниләр котларга Казаннан кызлары иркә дә кайта. Ул танылган скрипкачы, җырчы. Birinci Tatar instrumental ansamblin uyushtiruvchilar da Ғайны Мөхәммәтовлар. Fleur abi җитәкләгән ләззәт берничә буынны иҗат юлына бастыра. Җырга монган гашыклар арасында гаилә коручылар да аз түгел. Хәзер әтисе өчен улы уллары ирек дәвам итә. Быел аның сәнгать юлын сайлауына да 30 ел инде. Безнең хезмәт инде шул тулай торакларда танцы кичәләре үткәреп, татарча кичәләр үткәреп, балаларны, яшьләрне менә шул татар мөхитенә тарту иде. Аннан соң ул ансамбль бик популяр әйләнеп, ул залларга халык, яшьләр сыймый башлагач, күчтек инде шәһәр күләмендә үткәргә ул кичәләрне. Ул кичәләр җидегән чишмә кичәләренең башлангычы булып киттеләр, чөнки без халык иҗаты йортында үткәрә башладык ул кичәләрне. Хәзер Флор абый Талир тәнкә ансамблен җитәкли. Үзәк китапханәдә оештырылган гаилә бәйрәменә Ғайны Мөхәммәтовларның дуслары, танышлары килде. Талир тәнкәгә килеп, аларның Талир тәнкәдән ничек бигәннәрен күреп, мин аларның ансамбльләренә шул кадәр матур аптырап, шаккатып, шигырь дә яздым әле. Ғайны Мөхәммәтовлар Сандугачлар оясы дигән гаилә ансамблендә оештырган. Аларны Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә беләләр. Бер генә федераль Сабантуйда алар катнашыннан башка узмый. Иҗат дусларга көч бирә, шуңа да бу бик бәхетле гаилә. Fanis Muhammadov, Gliya Nigmatulina, Bulat Abdulmanov, Tatarstan жаңалыклары, Түбән Кама. Казанга самолетта очкан пассажирлар аэропортка килеп төшү белән Габдулла Тукай һәм аның замандашлары сүрәтләренә карап сыклана ала. Бу Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышлап Татарстан Милли музее белән Казан халыкара аэропортының уртак проекты. Мин биеклеккә омтылам дигән фотокүргәзмә шәһәр кунакларын төбәкнең гаҗәеп мөхите белән таныштыра. Галереяда Фатих Амирхан, Гафур Кылахмәтов, Сәгыйд Рәмиев, башка мәдәният сәнгать әһелләренең инглиз һәм татар телләрендә хезмәтләре тәкъдим ителгән. Барлык фоторәсемнәр дә Бөек Тукайның тормышына һәм иҗади эшчәнлегенә багышланган. Быел җиңү диктантын 8500 кеше язарга әзерләнә. Ул 29 апрельдә уза. Диктант язуның төп максаты тарихи белемнәрне сынап карау, кешеләрнең игътибарын тарихны өйрәнүгә җәлеп итү. Чара 2019 елдан бирле үтә. Ел саен катнашучылар саны арта бара. Татарстанлылар үз белемнәрен 160 мәйданчыкта тикшерә ала. Шуларның 145-е ачык мәйданнар. Диктант язуда катнашу өчен үзеңә уңайлы урынны сайлап, җиңү диктанты.рф сайтында теркәлергә кирәк. Диктант язу сәгать 2-дә башлана.
5 яшьлек Ясмина Насретдинова сезнең ярдәмгә мохтаҗ. Кыз кан авыруы лимфобласт лейкозы белән чирли. Химиотерапия курсында узган. Сөяк миендә күчереп утыртканнар. Тик авыруы көчәя генә. Яман шиш күзәнәкләре тиз тарала. Кызга Төркия табиблары ярдәм итә ала. Дәвалау өчен шактый акча кирәк. Дедушка, ты мой герой, самый лучший и крутой. Сабый соңгы 2 айын бокста үткәргән. Менә бу кадрларны Ясминәнең әнисе шунда төшереп алган. Аның янына табибларны гына кертәләр. Инфекция йоктыру баланың хәлен тагын да авырайтырга мөмкин. Это было как гром среди ясного дня. Это Авыру турындагы хәбәрне ишетү аяз көнне яшен суккан кебек булды. Бик авыр булды. Күпме күз яше түкте, күпме борчылдык. Кызга сөяк миен күчереп утыртканнан соң хәле яхшырыр дип өметләнгәннәр. Башта донор күзәнәкләре үсеш ала, хәле җиңеләя. Тик 3 айдан соң тән температурасы күтәрелә, кабат химиотерапиясе курсын уза. эффектов не дало. У нас бласты только выросли. Анализы не восстанавливаются. Все анализы. Кызымның хәле авыр, анализлары да яхшы түгел. Ул донор каны исәбенә яши. Теләсә кайсы инфекция йоктыру куркынычы зур. Иммунитеты беткән, организмның үзен саклау реакциясе юк дәрәҗәсендә. Кызга Төркия клиникасында ярдәм итәргә, кабат сөяк миен күчереп утыртырга җыеналар. Өмет бар, тик операция ясау, тиешле препаратларны сатып алу өчен 11 миллион сум акча кирәк. Хотят по приезду взять у ребенка анализы и искать донора там у себя в реестре. Төркия табиблары донорны үз реестрларыннан эзләргә тели. Балага туры килерлек донор тапсалар яхшы булыр иде. Вакытында таба алмасалар, үзем донор булып барачакмын. Операция ясау өчен 2 миллион сумнан артык акча җыйганнар. Хәзер табиблар сабыйның хәлен яхшыртырга тырыша. Шуннан соң Төркиягә чарга мөмкин. Дөрес, баланы клиникага илтеп куюның тагын бер проблемасы бар. Ул пассажир буларак бара алмый. Чит илгә илтү өчен дә шактый акча кирәк булачак. Безнең уртак ярдәмнән башка гаилә бу проблеманы да хәл итә алмый. Шуңа күрә иганәчеләр ярдәменә өмет итәләр. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.